Кешенең күңел сандыгы гаҗәеп бай. Һәр кемнең бәхетле булып яшисе килә. Һәм һәр кем бәхетне үзенчә аңлап, нәрсә дөрес, кайда ялгышлык киткән дигән уй белән гомер итә. Тормыш хасил иткән бик күп сорауларга әкрен генә җавап ала. Булдыра алганча лаеклы гомер кичерә халкым. Кайвакыт бер сүз аңа яңа тормыш башларга, дөрес юнәлеш тарихта эз калдырырлык вакыйга тудырырга мөмкин. Яхшы сүз жан азыгы. Әгәр кеше дөрес яшәсә, гомере узган сайын ул нәрсәгә булса да ирешә. Милләттәшләребез бу фикерне бик яхшы аңлый һәм шулай гомер итә дә. Татарстан Республикасының төньяк көнбатыш өлешендә баш калабыз Казаннан 78 чакрым гына ераклыкта урнашкан Теләче районында без. Теләче атамасы ул безнең борынгы ир-ат исеме. Бездә Теләче дигән елга ага. Географик яктан килеп чыккан Теләче авылының исеме шул елга исеменнән алынган дигән фаразда яши. Фәнни нигезләмәләргә килсәк, Износков дигән галим булай дип язып калдырган. Теләче тулашы дигән сүздән ясалган, ягъни тула ясаучы. Теләче авылы Казан ханлыгы алынганнан соң Теләчедә шушы урында яшәгән кешеләр бу урыннарны калдырып киткәннәр. Монда инде күпләп урыслар килеп утырган ул вакытта, урыс авылы барлыкка килгән. Һәм күп еллар буенча бу урынны урыслар яшәгәнлектән дәдер инде күрәсең, әле бу урынның Покровский дигән исеме дә булган. Ләкин еллар узу белән Покровский дигән сүз югалган һәм Теләче яңадан үзенең борынгы исеменә кайткан. Ул нигездә авыл хуҗалыгы белән яшәүче төбәк 53 авылны берләштерә икән. Игенчелек һәм терлекчелек төп табыш китерүче тармак булып тора. Җәй көннәрендә күпләр зур кала районнардан арып авылга тартыла башлый. Чыннан да бу вакыт авыл җирендә эш күп булса да рәхәт. Менә шундый чын авыл хезмәте белән гомер итүчеләрдән башлыйк әле сүзебезне. Теләче табигатының иң матурында, Бише елгасы буйларында болыннары бар, урманнары, күлләре республикасының иң чиста районнарынан санала. Шуңа күрә аның халкы дагы бик тәртипле, тәрбияле, хезмәт сөючән, спортны яратучылар. Мен әйтәм инде менә республикабызның күп кенә спорт төрләрендә Теләче егетләре, Теләче кызлары гел беренче урыннарда. Иң беренче күз алдына килә Теләче батырлары. Алар көрәшчеләр. Татар көрәше буенча, милли көрәш буенча республиканың иң көчле командасы бездә. Күк йөзеннән сагындырып кына моңын тыңлатучы, сабан тургайлары янына, кырларга чыгыйк әле. Эзләп тә карый үзләрен. Җәй башында гына була торган төсләр, хуш исләр, үзгәрешләр тантанасы шаһитлары булыйк. Һәм чын җир кешесенең бер көненең бер сәгатен генә сорап алыйк. Техникум тәмамлап, кызыл дипломга эшли башладым. Шул 80-нче еллар инде ул. Менә бүгенге көндә, Аллаһка шөкер, мин үземнең профессиям инде товарлы булып калдым инде. Хуҗалыкта 2004 елдан бирле эшлим хуҗалыкта, шушы алан хуҗалыгында. Безнең инде менә бүгенге көндә 4869 гектар сөрелек җирләребез бар. 2230 баш терлегебез бар. Сыерлар инде шуның 620-се савым сыерлары. Бүгенге көндә безнең хуҗалыкта 150 кеше эшли. Халык белән аңлашып эшлибез, бергә эшлибез. Ул шулай булмаса иде. Дәүләт программаларында кулланалар, техникаларында арттыралар, яңарталар. Мал азыгында иртәрәк әзерли башлыйлар. Кыскасы, аларның авыл хезмәтенә үз карашлары, еллар буе тупланган үз осталыклары бар. Һәм ул отышлы. Шулай булмаса, ераклардан үзенә тартып торган дулкыны белән бөтен диңгезләрдән дә матуррак була алган басулары үсәр идеме дә, авылы тулы халкы күңел ачып гөрләп яшәр идеме. Тау хәтле таулары яшәреп, бөтен тирә-юньгә хозурлык таратыр идеме дә, туган ягы белән шулай горур булып яшәүче батыр егет кызларын үстерә алыр идеме Теләче. Татар халкы битендә ул безнең элеккедән үк беренчедән динле халык, акыллы халык, уйлый торган халык, ул бит инде башлаган икән эшен ахырга җиткерә торган халык.
Әлдә менә шундый хезмәтенә тугры авылларыбызны яшәтүче егет кызларыбыз бар. Шуның белән дә көчле, кодрәтле без. Җәй башы. Аңа татар халкының ел сайын көтеп алган, üzülеп яраткан милли бәйрәме Сабан туе туры килә. Бу вакытта басу кырлар гына түгел, урамнары да гөрли башлый татар авылларының. Авылыбызда ел сайын Сабан туе уза. Шулай ук бирнә җыябыз, гармуннар белән, бала-чагалар җырлап, биеп, һәр кеше үзеннән Сабан туена өлеш кертә, бүләк тапшыра. Selamınızı aldım, teşekkürsene saldım. Al gerek mi? Gül gerek. Min gerek mi? Yok, siz gerek. Oynar darmanında büyüsünler yigitler. Oynar darmanında büyüsünler yigitler. Bizning avul yigitleri banda bir gün kimikler. Bizning avul yigitleri banda bir gün kimikler. Künyelaşabız, şaşırmamızabız. Künyelaşabız, şaşırmamızabız. Oynar darmanında büyüsünler yaş kızlar. Oynar darmanında büyüsünler yaş kızlar. Bizim kızlar bunlar yüzey, bizim ya yıldızlar. Bizim kızlar bunlar yüzey, bizim ya yıldızlar. Künyelaşabız, şaşırmamızabız. Yakasana kızlar, Saban tuyuna yinci bulatlar hazırladınız. Qarab qarayıq. Insirgimni otlar şabışında birinci girgan şabışqaga deb hazırladim. Gülya Sabantıga sülgü bulak itti yigitler. Hurray! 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 Mening silgim Saban to'yida botir qolgan, kurashiga nasib bo'lsa edi. Yigitlar oyga jırlab berem degani jırlar mikan? Kır batırına bulak bulsun. Dostlarım, Saban tuyu biteli ol hizmet tuyu da. Saban tuyu, hizmet tuyu, şatır pembe tuyu, şıl oynab kırır, jırla bir beyremi dikin buya. Oynab kırır, jırla bir beyremi dikin buya. Dostlarım, men bu silgimni ot şabışında ilk so'ngimdan kelgan shabish ne kulasiz? Birda kulki tug'il, so'ngimdan kelgan otda kishi kubik ko'z yoshlari bilan jiliydi turgan mening davatiye. Shunday bo'lgach, yosh qizlar, yigitlar, birinchilargina tug'il, so'nggilarda bular olsinlar. Gülya Sabantıga zor sülgü bulak itti yigitler. Hurray! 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 Rahmet sizge kızlar, yıldızlar, bulaklarınız büyük matur bulan. Saban tuy silgilerine, quyoshdir ilgilerim. Tarashirga vaqt endi bizga. Eyda kızlar qaytamiz. Татар авыллары үзенең элек-электән килгән милли гореф-гадәтләрен онытмасыннар иде. Гел сакланып килсен иде. Бездән соң киләчәк буынга да без шул милли гореф-гадәтләребезне тапшыра алсак иде дигән теләк белән эшлибез. Безнең Алан авыл җирлеге советына 4 авыл керә. Булар Алан балыклы Күкче авыллары һәм Көлүшище. Безнең шушы 4 авылга барлыгы 996 кеше яши. Хәзерге без басып тора торган авылда безнең 68 хуҗалык, 200-гә якын кеше яши. Хәзерге Күкче авылыннан чыккан бер эшмәкәребез бар. Бу Хамид Габдулхаич һәм аның җәмәгате Фәния Талиповналар гаиләсе шушы Күкче авылына бик нык ярдәм итәләр. Менә хәзер генә карап үткән безнең Сабира чишмәсе дә аның кеше белән эшләнгән. Шулай ук менә безнең Габдулхай мәчете бар. Сужы алар семьясы кеше белән эшләнгән.
Авыл мотор булып яшәү өчен инде кешенең үзенең һәр хуҗалыкның игътибары булуы кирәк, күршең белән мотор яшәү кирәк, бер-бирең белән дус булу кирәк. Гомумән халык бик кунакчыл. Мотор итеп кунак итә, кунакларын ярата, аларны һәр вакытта каршы алып, мотор итеп кунак итеп, мотор итеп узата. Гади мотор чиста күңел халык яши безнең җирдә. Бу сүзләрнең хаклыгына инандырып торалар теләшелеләр. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты 2016 елның 16-18 март көннәрендә 5-нче Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенын уздырды. Анда Россиянең 36 төбәгеннән, шулай ук Татарстаннан 700-гә якын кече бизнес вәкилләре, фермер хуҗалыклары җитәкчеләре җыелган иде һәм аларны Теләче районы кабул итте. Дөрес, күрсәтер, үрнәк алырдай гамәлләре байтак шул. Без бик нык алга барабыз. Эшмәкәрлек буенча үзебезнең 400-дән артык хәзер эшмәкәрләр барлыкка килде. Бәләкәй районда бик күп төрле проектлар тормышка аша. Менә бүгенге көндә безнең инде ул безнең өчен горурлана торган промышленный парк Теләче ул барлыкка килде. Бик моторлыклар эшләп китте. Шыққан крошкадан біз стадиондар ішлейбіз. Шуша организацияда бүгінгі күнде 20-ден артып кіші ішлейк. Жай күндері біз енді 35-40 кішіге басабыз. Өзі біздің продукциясы Дальний Востокқа қадар жіберебіз енді. Қазір Калининградқа да жіберебіз. Федеральные сети интересуются нашей продукцией за счет именно того, что бик югары качество, айбет качество да ясабыз енді. İşlerimiz temin olsun. Biz simyada 8 indi biz. Buna 8 kişi kerek bulurga tırışam. 34 yıl ömür etken koyundan. Şuşunda tuğubu istemeyin. Benim etiyim şuşu avulga 3 yaşında kelgen. Bizning babaylar tigirmençi. Şuşu avulda turdum. Olan mektebinde okudum. Mine şuşunda yaşayayım, şuşu avul jigitine turmuşqa çıktım. Mine 3 malay üstirdim. Mine şu malaylarım үйленді, bütünüsü de bizning tatar kızlarına. Mine bu urtançı kelinim bilen turam indi men. Nasıl iptaşım reis. Bu ulu malayım. Bulat bula. Nasıl kelinim bile 7 yıl turabız. 2 kelinim var. Mine hazır indi 4 ınığım var. Üydegisinin 2 ınık. Birisi Sadik'ta, mine mesela 2 ay tola. Biz Tatarстанның Теләче районы Күкше авылында яшәүче Сабирҗановлар гаиләсендә. 4 буын вәкилләре бәхет нәрсәдә икәнен аңлап гомер итә. Таисия апа инде 10-нчы дистәсен ваклый. Büyük Vatan Soğuşu veterаны. Onun bilen aralашу үзе bir гомер. Әтием китте сугыш башлануга. 26-нчы елгы энем миннән соң китте, күз көне. Мин май айында киттем, 43-нчы елның. Менә шул әни военкоматка барып җылап, сорап та караган ие. Малаем да китә. Ирем дә сугышта үлде. Kızımны гына ичмасам калдырмассызмы. Башта Казанда турдык, аннары Смоленск өлкәсендә хезмәт иттем. Аннан киттек неге Польшага. Польша җирендә хезмәт иттек biz. Алгы линия алга таба барган сайын алар артыннан безне җирттеләр. Без пулеметный нидә хезмәт иттек. Зенитно-пулеметный полкта. Пулеметчы булдык. Яхшы белгәч, мине аннары командир отделениесе итеп тә куйдылар. Җиңү көнен кайда каршыладыгыз? Җиңү көнен нидә? Варшавада.
Biznikiler Berlin yanına barıp жеткенler енді Berlin үшін соғышалар. Bizne şunda Oder деген yılға болған, шул көпірні сақларға deyip, biz жиынып тұрадырық, кетерге хабар генә көтіп тұрадырық, соғыш бітті deyip хабар келді, biz анда бармадық. Шunda қалдық Варшавада. Варшавада соғыш біткәш, Августқа хәтлі қызмет еттім. Августның 5-сінде қойттым. Мені әлі де қатерлім. Қойтқаны сіңілерім қаршы шығып алды енді. Сіңілерім мен неден машинадан түшкәш, біз бұлында яшидір ектігінде, ауыл ішінде түгіл. Әне шундан түшкәш, бұлын бойлап қойтадыр ем. От көтушісі көргенде менің қойтқанны бізге жүгірген сүйінші алырға. Сүйінші алырға келсе, ишік біклі балалар үйде кішкенелер биталар. Бикленіп жаталар екен. Шығыз маржа балалары. Опайғыз қойтып келен, ишеп бикленіп жатасыз дегеш, дегелер ишікні ашып, шешлерін туздырып, менің қаршыма жүгіріп шықтылар. Бізге қойтқанда күштәне шитіп берділер, енді шикер берділер, песок берділер өзгене. Onlar 2 külmeklik material berdiler. Mene şular bile koydum men. Balalar, singillerim şekerini körgeç, opay bu nerse diler. Onların şeker de körgenleri olmadı şun mene. Hazırgı turmuş, gün sayın kunak sıyıydı mene şun. Bütün eytip olmayı. Bu gailede turuğum bile bir gururlanam. Әбием белән, әбием сугышта булып кайткан минем. Бүтүнсе хөрмәт итә, үзебез дә бүтүнебез хөрмәт итәбез аны. Ул безне кичкенәдән үк тәрбияли инде. Безгә дәресләр әзерләште, бигрәк тә рус теленнән. Ул марҗа кызы буларак рус телен бик әйбәт белә иде. Бүтүнсен безгә әзерләште. Шуңа күрә әбием белән горурланам. Минемчә балаларга әби тәрбиясе бик тә кирәк. Аларның акыллы фикерләре, аларның төпле киңәшләре балаларга киләчәктә бик тә ярдәм итә. Dünya тыныч булсын, иң беренчесе. Саулык, сәламәтлек. Dünya тыныч булсын, сугыш булмасын. Сугышның кирәге юк аның. Сугыш бик начар нәрсә дигән ул. Менә шушы тормышка риза булып яшәргә тиешбез. Шатлана яшәсеннәр тынычлыкта. Biz bek күп күрдек. Her bir avılның үз йөзе. Хәзер без Теләши районының Кардон Лесное, ягъни Урманлы авылында. Бу авылда 50 генә йорт, әмма анда яшәүче һәр бер кеше һөнәрле. Монда тегәләр, шигәләр, бәйлиләр. Sizde kızlar nerse eşli, bizde şigu şigeler. Yigitlerde vakıtı juk, onlar urman kiseler. Biz uz kullar bilen tırmışka yem kirtemiz. Uz kullar bilen kubetip matur eybirler yasap, ujib yakınlarga bulaya gitemiz. Benim kolumda mesela kükrəkşə. Bu indi bizning tatar halkının ilik-ilikdən kelgan matur üskiyimi. Bizəlişi deyib aytdik, üskiyiminin bizəlişi. Mənə Leysirə eytələ rəxim etib, onun bitində üz tarixi var. Mənə siz нәрсә әйтәләсез күкрәкшә турында? Ни өчен аны безнең татар кызлары киеп йөргән? Бу татар халык кызларына кигәннәр, чөнки күз тимәсенгә. Менә минем беренче эшем. Мин моны әбигә бирдем. Әби өчен чиктем. Әбиңне бик яратасың. Әби сине нинди эшләргә өйрәтә? Әби тоже шулай бәйләргә өйрәтте, кайбер бер-бирләрне шулай улда чигергә өйрәтте. Белмәгәннәрен әйтеп җибәрәм, өйрәтәм барсына. Ахырдан менә тәмле итеп, ямле итеп, күңелле итеп шәйләр эчәбез. Yani, bilesme, bütün kişi eyte bizim belişler, en temel belişler bizniki. Нишләп шулай икән ул? Монда йөрәк белән пешергәнгә. Ничек шулай камырны басасың? Син нишләп шундый җимешак була ул? Аның үзенең серләре бар инде. Ну, әйт инде миңа. Сөт. Аннары йомырка. Бераз гына сыек май. Бераз гына
туңмай салынаңа. İçine indi. Туңмай, нишләп туңмай? Ул камырны тәмлейді. Bundan mene baytırıp, eğlendirip koyalar ana. Анысы ни Taşı өчен? yumuşabırak, kitaның temdirek bulup, şulpa islerisin yana, orlanıp kita ol. Bu indi it belişi. Bizde işi Tatarlarda kobak belişi de bik donlıklı. Ol soğuk kiliş de bik temli bula, onu koynar kiliş birmeyler kobak belişin. Камыры ничек ясалган? Өч төрле ризык, өч төрле камыр ясадан син бүген. Süt salasın. Әйе. Onları yumurka, yartı litrli sütke mine 2 yumurka. Onları sıyır mayı 100 gram koymak saldım. Koymak saldım iyi. 1 stakan koymak. Bu indi bizning kabartma. Bu bik şitrikli rizık. Bunun kabartmanı kabarıga koygaç da skvaznak lagirge tiyiş tugul. Süt bilen may indi, sıyır mayı salına. Su ezgine üstele. Yumuşak itip kine basasın. Bir kızık sözü var senin. Nəsədir kirtəm, hava kirtəm əminə basqanda, neçə mərtəbə basasınız qamarda? Min bir günə basam indi. Onları tağın qamarını çürəm 2 mərtəbə. Şunda qamır içine hava kirse, ol şunda yumuşak bula. Tez de köterile qamır. Yolubuz Maqsabaş avılına. Maqsabaş avılına kelgende, mында 90 xo'jalik, xalq şu jillikdə көбісінше эшлей. Maqsabaş avılında başlangıç məktəb, sport площадка, балалар мәйданчыгы, avullarda хоккей майданчыклары төзелде. Maqsabaş avılına келіп кірген yolda Allah yurты каршы ала. Мәчетнең имамы шушы авылда туып, ислам динен зурлап яшәүче гаиләдә тәрбияләнгән Зарипов Фатих Талип улы. Atmasına bir mərtəbə şulay məktəbdə okullar devamında balalarını nitəmində oxutamalarga, mənə onlar şuşular, bunlar bütünüsü namaz oxuyublar. Bismillahirrahmanirrahim. Ettehiyattu lillahi ve salavatu ve teybat. Esselamu aleyke eyyuhan nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyne gala ribadillahi salihin. Eşhedü enne illaha illallahu. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Mənə şul bizning vazifa. Avulumuzda indi. Avulumuzda ondan sonra yanadan tağ bir нәрсә. Şundan da xalq əli imansız түгел икәn. Авыл мулласының күңеле туларлык вакыйга булган шул бу көнне. Зиратны җыештырып кыймаларын буярга бөтен авыл халкы диярлек 70 кеше чыккан. Бар иман да бар, дөрес юлны сайлый, матур итеп яши дә безнең халык. Теләче төбәге әле ул Татарстан Үзәк башкарма комитеты рәисләре Рауф Сабиров һәм Гомәр Байгурин, Советлар Союзы герое Александр Ксенофонтов, социалистик хезмәт геройлары Гөлбикә Кәримова һәм Габделхак Галиев, академиклар, профессор, язучы, җырчылар һәм башкаларның кеше ватаны да. Язучыларыбыздан безнең Фатих Хөсни, Рашат Низами, Нурислам Хасанов, Фанил Галиев һәм башка бик күп безнең язучыларыбыз бар. Якташ җырчыларыбыздан Сөләйман Юсупов, Татарстанның халык артисты Нафиса Василова, Татарстанның атказанган артисты Тахир Якупов. Бүгенге сәнгать дөньясында якты йолдызлар Венера Ганиева, композиторыбыз Фәрит Хатипов, Расим Низамов, Марсель Вагизов, Алина Василова кебек җырчыларыбыз белән горурланабыз. Алар үрнәгендә бүген безнең районыбыз эшчәннәре матур иттереп сәнгать дөньясында яшиләр.
Мен шын мағынасында өзіміздің халық белән горурланам. Безнең халык бик бийек, бик булган халык, бик тырыш халык, белемле халык. Алар һәр вакытта алдан булып яшиләр. Менә без чишмәләр суыннан җыелган күл буенда, нәкъ безнең халкыбызда кебек. Аның йөзе, моңында, гырыф-гадәтләрендә һәм безнең максатыбыз аны киләчәк буынга җиткерү. Рәхмәт сиңа, халкым.